Гөлшат Зәйнәшева сүзләренә Луиза Батыр Булгари иҗат иткән «Бөтен нәрсә сине хәтерләтә» җыры сагыш тулы тирән диңгез кебек. Ул җырны кайчан тыңласаң да, беренче тапкыр тыңлагандай дулкынланасың. Хисләр, күңел кичерешләре ярларыңнан ташып чыга. Bütün нәрсә сине хәтерләтә, bütün нәрсә сине уйлата. Уйласаң уйларым, җырласаң җырларым, сагышымны гына яңарта. Таңнар атса, kişiler җитсә кичен сагышлар. Нишләтергә дуслар, нишләтергә дуслар, йөрәктәге ачы сагышны. Бөтен нәрсә сине хәтерләтә, күкләр җилләр сулар иделәр. Иделләргә агып китте, кире кайтмас синең белән узган гомерләр. Таңнар атса, таңнарым, кичләр җитсә кичен сагышлар. Нишләтергә дуслар, нишләтергә дуслар, йөрәктәге ачы сагышыннан. Bütün нәрсә сине хәтерләтә, синсез хәтирәләр юк хәзер. Эзләп сөйсәң йолдыз кебек, сөнмигән мәңге